Чираттагы котлау хатыбыз Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Никулино станциясенә юллана. Үзләренең кадерле кешеләрен Бирюкова Әлфия Рабилевнаны матур туган көне белән тормыш иптәше Усман, балалары Өмәр, Гөлсинә, Азиза, кайнатасы Рафик, кайнанасы Мәүлүдә, Николаевка бистәсеннән кайынсеңеле Аминә, тормыш иптәше Рәшид, уллары Усман һәм Ислам котлыйлар. Шулай ук бу теләкләргә Айса дә бик теләп кушыла. Бүген безнең өчен бик кадерле кешебез, яраткан тормыш иптәшем, газиз әниебез, сөекле киленебезнең туган көне. Барыбыз да бергә җыелып, без аны сезнең тапшыру аркылы котларга булдык. Була бит дөньяда матур чәчәкләр. Аларның кайсысыдыр хуш ис тарата, кайсылары тышкы кыяфәтләре белән сокландыра. Кайберәүләре эчке яктан бал биреп яши. Безнең якыныбыз гүзәлләрдән дә гүзәлрәк чәчкә. Анарда таң калырлык акыллылык, уңганлык һәм шул ук вакытта сабырлык хисләре белән бергә үрелеп бара. Ул ике яктан да туганнарны хөрмәтләп, яраткан иренә тугрылыклы хатын, балалары өчен сокланырдай әни, кайнана-кайнатасы өчен үрнәккә куярлык килен булып тора. Без башлап аңа шын күңелдән олы рәхмәтләрне җиткерер идек барсы өчен дә. Гел шундый олы хәрефтән кеше булып калсын иде ул. Син безнең якын кешебез, сокланырлык шәхестер. Синдәйләр белән танышу үзе олы бәхеттер. Без яратып, хөрмәт итеп, һәр чак сине яшибез. Тормышны да синнән башка якыныбыз күрмибез. Иң олы теләк ул бүген, ихлас саулык капшыгы. Язмасын Раббым күрергә кайгыларның таң чыгы. Онытма гомер юлыңда без якыннарың барын. Насып булсын гомер буе булулары тик барың. Теләгебез сиңа әле бәхетләр күпләп килсен. Кызганмыйча Раббым сезгә байлыгын истәп бирсен. Балалар да тик шатлыклар китерсен бу тормышта. Язмасын сиңа татырга борчу, әше сагышта. Хөрмәтле Әлфия Рабилевна, әлеге хатның эчтәлеге буенча якыннарыгызның сезне нык яратканнарын һәм хөрмәт итүләрен аңладык. Котлау хатының дәвамы буларак тапшыруда Гүзәл Уразова башкаруында ромашкалар җыры яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Ромашкалар сөю чәчәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата.
чәчәге ул, яқты бизе күлләре болының, күргән сайын искә төшерә